Украинаның көнчыгышыннан килгән качаклар агымы Русиянең Ростов өлкәсе бюджетына өстәмә йөк булып төшә. Өлкә рәсмиләре сепаратистлар белән бәрелешләр барган төбәкләрдән качып китүчеләргә ярдәм итү өчен Мәскәүдән аена 10 миллион доллар күләмендә акча бирүне сорый. Качаклар саны турында мәгълүматлар бик каршылыклы. Русия берничә мең качак килүен белдерсә, Украина рәсмиләре ул саннарны кире кага. Казакстанның Байконур шәһәрендә яшәүчеләр үз хокукларын саклауны таләп итеп, өлкә башкаласы Кызылордага килде. Протест белдерүчеләрнең күпчелеге Русия ракеталары очырыла торган һәм Русия карамагындагы Байконур космодромында эшләүчеләр. Анда эшләүчеләрнең социаль мәнфәгатьләрен Русиядә, Казакстанда кайгыртмый. Пакистанның көнбатышындагы Куәтте шәһәрендә кибетләр ябык. Әхли сөннәт вәл җәмәгать дип аталган бер сөнни төркем 11 июньдәге һөҗүмдә берничә сөнни эшченең үтерелүенә кибетләрне ябып протест белдерергә чакырган иде. Кайбер кибетчеләр бу төркемнең кибетләрне мәҗбүриләп яптырганлыгын да белдерә. Пакистанда балалар хезмәте мәсьәләсе хөкүмәтне һәм хөкүмәттән тыш оешмаларны балалар хезмәтенә каршы дөньякүләм көнгә багышлап берничә программа әзерләргә этәрде. Ярлылык һәм авыр социаль шартлар Пакистанда 10 миллионлап баланы эшләргә мәҗбүр итә. Пакистан хөкүмәте Европа берлегеннән 1 миллиард доллар күләмендә сәүдә ташламалары алу өчен балалар хезмәте проблемын шишәргә тырышачагын белдерде. Босния-Херцеговинада бала көткән 50ләп гаилә Сараевода бала тугаш биреләчәк акчаның киметелүенә протест белдереп урам җыен узды. Бала акчасы 317 доллардан 248 долларга калдырылган. Җыенда катнашучылар сәясәтчеләрне яшь ватандашларның кайгыртмауда гаепләде. Шулай ук Боснияда футбол җанатарлары тарихта беренче тапкыр Босния такымының Бразилиядә бүген башланган дөнья беренчелегендә катнашуына шатланып урамнарны бизәгән. Урамнарда беренчелектә катнашкан 32 илнең байраклары элендә Босния такымы Рио-де-Жанейрода Аргентина белән уйнаячак. Грузиядә Эковижн исемле тирә-як мөхитне саклау атналыгы башланды. Тифлис урамнарында оештырылган бу чара вакытында халыкны чүп ташлаганда кәгазь, пластик һәм пияланы аерып ташларга өйрәтәләр. Экология атналыгында йөзләп студент катнаша.